бабай түгел. Главврач. Обходтан чыгып киләм. Шуңа фамилиям дә Абхадуллин Гали Галиевич. Сезгә рәхмәт инде, дуслар. Лечить иткән саен китерәсез. Рәхмәт. Ну, бу взяткага керми, 3000 тәңкәгә җитмәгән. Эх, шулай. Ну, печенье генә биргән кеше миндә, конечно, икешәр ай лечить итә. Коньяк биргән кешене ун көндә чыгарабыз. Әйе, дуслар, әйе. Минем бит малай 7 класска хәтле мине коньяк заводында эшли минем әти дип йөргән. Потому что балкон тутырып коньяк кая эчеп бетерәсең аны? Бөтен кеше коньяк алып килә. Рәхмәт сезгә, дуслар. Вообще менә чир дә эләгә. Чирләр белән эшләгән. Шуңа күрә торсам давление, утырсам геморрой, ятсам йоклап китәм. Ни өчен дисәң, штатларны сокращать иттеләр, кыскарттылар. Имеш зарплатаны үстерәбез. Да, зарплата үсте. Минеке. Медсестраларга җитмәде. Эх, шулай да эшлибез инде, нишләтәсең. Вообще. Шеф, тараканнарың ашат, ябыгып беткәннәр, скелетка гына калганнар бит. Доллар күтәрелде, шуңа җабыктылар алар. Нихәл, наркотизатор. Между прочим, шәһәрнең бердәнбер анестезиологы мин, шеф. Татар монголлары Урыслардан калып җыеп йөргән, ә син чирлеләрдән җыеп йөрисең, шеф. Төрле чагы була инде, бирәләр бит. Рәхмәт инде аларга. Шеф. А? Менә таблетканы уйлап таптым мин. Давай кабып җот әле шушыны. Юк инде, синнән бүтән таблетка капмыйм мин. Теге соңгы тапкыр биргәндә дә өч көн бәдрәфтән чыкмадың. Монсы шәп, монсы свежий. Юк. Болай да кичә доктор чакырттым. Да? Да. Ниндине? Доктор Перцев. Икәү килделәр. Сизелә. Шуңа әзрәк сизеләдер, башта да сизелә. Безнең бит проблема бар. Нинди? Өстә. Ник булмаска, шеф, мин сиңа ничә тапкыр әйткәнем бар. Ул түбәне ремонтларга кирәк. Башыңа тамчы тамып утыра бит. Мин анысын әйтмим аңа. Дальше тегендә министерство кара, өскә безнең, өстәгеләргә. Тапканым сүз. Андагы абзыйлар картая, хәзер үзләре урынына балаларын тыгалар тегендә, туганнарын. Алар аңгыра дисәң, аңгыра инде, аңгыра булмаса менә мондый нәрсә җибәрмиләр анда, начальник отделлар. Кара нәрсә дигән. Сукыр эчәкне алып атуның экономик яктан отышсыз булуын искә алып, сукыр эчәген кисмәскә, Ә аның күзен генә ачарга дигән. Көлкеме? Бу инде замечательный шеф. Ә нәрсәсе замечательный? Соң без хәзер чирлене илтектереп аңа операция ясап ятмыйбыз, ә җибәрәбез кемгә? Ә кемгә җибәрәбез? Окулистка. Күзен ачсын сукыр эчәгенең. Точно. Менә бит. Менә бит ничек икән. Ә безнең үзебезнең больницаның окулисты Маша кая китте ул? Элеккечә аның кабинеты нәкъ сезнең кабинет каршында. Кая минем кабинет каршында хәзер анда окулист түгел бит, ниндидер автоморгмы, автомойкамы? Офтальмолог. Ну, офтальмолог. Ну. А окулист Маша кая? Ну, Маша бит инде офтальмолог. Ник, Маша бит ул окулист, нишләп офтальмолог булсын? Ну, кияүгә чыкты, фамилиясе үзгәрде. Маша окулист, хәзер Маша офтальмолог. Туктале, син башын бутама әле. Окулистмы соң ул хәзер? Ну, күз карый. Күз карый. А, шулай диген. Аның хәзер эше менә моннан, шеф. Да? Теге өченче этаждагы мамологны кебек. Бер көнне карыйм, су буе чират. Хәтта чиратта ирләр дә бар. Мамологка. Соң менә бит җибәргәннәр, шулар ук җибәргәннәр. Бөтен ирләргә поголовно мамологны үтәргә дигән. Ник алай? Потому что акча килә. А, понимаешь, әле аның кырыена теге страховой агентлар җыелган. Мин бер көнне укыдым, кычкырып көлеп җибәрдем. Болай дип язганнар. Имиләрегезне иминиятләштерәгез дигән. Алай булгач, шеф, син үзең дә мамологка кереп чык әле. Вакытың җиткән синең менә монда. Ярый, ярый, көлеп утырма әле. Кара әле. Наркотизатор, кил әле. Менә монда бер чиргә 1 миллион акча бирәбез дигәннәр, грант. 1 миллион? Да, шуны лечить итсәгез дигәннәр. Менә Только чире бик странный моның. Педикулез. Педикулез, педикулез. Ниндирәк чир булган может ул? Ну, артрозга ошаган, Ну, дыр дип уйлыйм. Салкын тию. Ну, кем белгән? Ну, шулай дип уйладым мин, үземне язып куйдым әле мин на всякий случай. Бездә бар дип. Шеф, мине дә яз. Аның, аның икәү диген, өстә дә диген, аста да диген. Давай. Давай сине хронический педикулез дип язабыз. Ва, яз. Хроническийга акчаны күбрәк бирәләр. Бетми торган диген. Ва. Һәм инде менә кара, урысча әйтсәк, полюбуйся. Менә тагы штатларны кыскартырга кәгазь җибәргәннәр. Тагын сокращение мени, шеф? Да. Кемне кыскартабыз, а? Шеф, монда хәзер кыскарта торгач, эшләр кеше калмады. Чирлеләр үзләре идән җуып, берсе берсенә укол ясыйлар бит. Хәтерлисеңме, өч атна элек бер сестра хозяйканы кыскарттык. Күз алларыма килгән җыласыларым килә. Бөтен больницага җитәдер бер үзе. Шәп специалист ие. Шеф. А? Эшләп йөри бит ул. Ну эшли инде. Без бит аны сестра буларак кыскарттык, хозяйка буларак калды. Шеф, беләсеңме кемне кыскартырга Кемне? кирәк? Безнең больницабызда бер врач бар име? Аңа чирлеләр су кебек агалар, үзләре терелмиләр дә, үлмиләр дә. Венеролог. Ва, давай кыскартып ат. Ник Юк, кирәк юк, ул? юк, юк, аны кыскартмыйбыз. Ул аңа халык күп йөри, акча эшли ул безнең больницага. Тем более үзең дә шуңа йөрисең. Мин аңа чәй эчәргә генә керәм, шеф. Ә, шулаймы? Беләсеңме, кем кирәкме, алайса? Психиатр, во! Юк, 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 аңа кагылмыйбыз, психиатрга кагылу юк. Мин аны ике тапкыр кыскартып карадым, бөтен больницаны балта белән куды. Үзе дә шулар белән эшләп психовать итеп беткән инде балакаем. Ну, алайса, үзең кемне телисең, шуны кыскарт. Ну, минем бердәнбер кандидат, ул да булса син. Чөнки син лекарство сатып, акча эшләп, ә операциягә килеп терәлсә, чирлеләрне әлли-бәлли бәү белән җоклатасың. А? Ну, җоклыйлар бит, шеф. Менә шунысы кызык шул җоклыйлар, үзең дә шулар белән җоклап китәсең. Ну, ярар. Ну, кыскарт ди син мине. Син соң миннән башка кем, шеф? Син бит шешәнең бөкесен дә миннән башка ача алмыйсың. Ну, аннан соң шушы больницабызны ремонтлыйбыз дигән акчаны барысын тагын синең коттеджыңа җибәреп барам, ну. Соң мин сиңа эш турында әйтәм, анысын әйтмим бит. Табам мин сиңа бер кеше. Коттеджны төзеп бетерергә быел. Табам. Давай, кем ул? 25 ел безнең больницабызның канын эчә. Шул кешеме? Паразит, понимаешь. Собака. Хәзер мин аны прямо листка теге менә шуңа язабыз. 25 ел сукыр эчәге булып безнең заниматься итә. Фамилиясен әйт, фамилиясен. Абхадуллин ГГ дигән. Абхадуллин ГГ. Канцелярияга кертеп бир, иртәгә үк иртәгә үк сокращать Кайсы отделда эшли? Менә шушы урында 25 ел утыра инде хәзер. Эй, шеф. Үземне язып куйганым, ә? Менә доктор Перцевның хикмәте бу. Шеф. Син мине белән шаярма. Кеше ишетә күрмәсен, конечно, име? Нәрсә? Син бит бу урында утырырга тиеш түгел. Нишләп? Син бит ветеринария училищесын бетергән нәрсә генә, шеф. Саташма инде, нишләп училище бетерим мин? Мин Ветеринария институтын бетердем. Син нәрсә? Ә нәрсә, нинди аермасы кеше белән хайванның койрыкта гына? Тем более кешеләр арасында хайваннар күбәйде хәзер. Обязательно монда главврач, скотина врач утырырга тиеш, ветврач. Менә мин бер нәрсә аңлап бетермим, шеф. Нәрсә? Кемнәрне генә кыскартып, кемнәрне генә алып атмадылар, син һаман шушы урында утырасың. Хикмәт нәрсәдә монда? Чөнки мин үземнән акыллыракларны, талантлы кешеләрне кыскартам. Аңладыңмы? Аннан соң мин Хайваннар белән эшләгән кеше буларак, кешеләрнең э, күңелен ничек итәм. Шеф, алай булгач, 25 ел утырганыгыз икән, тагын рәхәтләндереп, 25 ел утырыгыз әле. Менә шушылай урындык себерүчеләр булганда, әле мин тагы бер 25 ел утырам. Әйдәгез. Рәхмәт. Син борчылма, Ходай безгә бирер әле, сокращать итәр кешеләрне. Шуңа давай текущий вопросларны карап чыгыйк. Гали Галиевич, мөмкинме? О, уже берне бирде дә бу. Ходай, кая ул? Исәнмесез, Гали Гали. Сәлам. Гали Гали, әйтә алмассыз микән миңа? Сукыр эчәге кайдарак ул? Керәсең сулга. Керәсең сулга. Ә уң якта нәрсә? Бүтәкә. То есть не. Бүтәкә. Бавыр, бавыр, бавыр. Язып алыйм әле, истә Яз, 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 калсын, өйрән, кирәге давай. булыр аның, аһа. Опытный кешеләр белән йөргәндә өйрәнеп кал. А, бавыр. Аңлашылды. Тагын нинди проблемалар? Проблемалар дип анда 36 палатада бер авыру төне буе бер дудкага быкылдап чыкты. Менә былайрак. Нинди чир микән аңарда? Ул безнең охота обществоның председателе, аучы. Аучымыни? Ул, ул пока сөйләшә алмый. Менә шулай кычкыртып, утка сорый ул, утка. Димәк, утка сорап яткан да? Ну, син бирдеңме соң утка? Ну, мин аңа клизма ясаган им, тынычланды ул. Ну ладно, булган инде, булган. Булды инде, Молодец. булды, булды. Син бик белдекле булып маташасың. Әйе. Безгә монда больниска бер чирне дәвалау өчен 1 миллион сум акча күчерәләр икән. Ә, Исеме ничек соң аларның? Педикулез. Во, во. Во. Педикулез. Нинди чир ул? Педикулез ул бит бетләү. Блохи, вши и тому подобный. Без аны үткәник. Жаңа, Шеф. жаңа чир микән ни бу? А? Шеф, Яңа булсын. На всякий случай бу списоктан мине сызып ат, яме. Мин үземне сызмыйм әле. 1 миллионга мин бетләргә дә риза. Акчасын алырга кирәк. Кара әле исеме бигрәк. Әллә инде исем куйганнармы? Педикулез. Куярга просто бетле кулез дип, и все. Татарча ярамый шул. Татарча ярамый. Язып куйыйм әле алайса. Гали Галиевич, бетли башлаганмыни? Тагын бер 5 ел утырса точно бетләячәк. Да. Тукта, тукта, тукта. Тукта, мин сине бер дә күргән юк. Син кемсең? Мин зәгыйфь. Ну, мин күрәм синең нормальный түгеллегеңне. Курамшин зәгыйфь. Ә, фамилия, отчествоң шундый. Кайсы яклардан килеп чыктың безнең бу больниска? Мин медицина институтын бетердем дә монда интернатурага практикага килдем. Мин әле врач, хирург булачакмын. Мин үзем операцияләр ясаячакмын. Өлгермәссең шул зәгыйфь, өлгермәссең туган. Без сине кыскарттык. Ага. Буең озынрак. Ничек кыскарттыгыз? Гали Галиевич, мин бит әле практикада, мин сездә эштә түгел. Ничек эшкә алмадыкмы я сине? Юк. Ну, алайса тәбриклим. Бүген мин сезне эшкә алам. Рәхмәт, Гали Галиевич, рәхмәт. Бүген мин сезне эшкә алам. Иртәгә кыскартам. Димәк, мин операция дә ясаячакмын. Үзем. Точно, точно. Операция ясаячаксың. Әлегә зәгыйфь менә бу таблетканы испытать итеп карарга кирәк. Карале, наркотизатор. Каптырма әле яшьләргә ләйн таблеткаларыңны. Иртәгә кыскартабыз без аны барыбер, шеф. Әйдә. Бәлкем без аны башта күселәргә биреп карарбыз, лабораториядә нәтиҗәләр ясарбыз. Син нәрсә, зәгыйфь, анда күселәр җидәү генә, ә сезнең ишеләр быгаздан. Әйдә. Гали Галиевич, мин Әйдә, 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 әйдә. Ой, үләм, доктор. Ни кычкырасың? Эчем авырта. Бер нәрсә ашаганыңдыр. Бик күп иттереп гөмбә ашаган идем бүген. Нигә ашыйсың ул гөмбәне, ә? Татар бөтенләй гөмбә ашарга тиеш түгел. Так, карагыз әле. Сез монда барыгыз да главврач бүлмәсенә атылып кермәгез. Башта УЗИ үтегез, ФГДС үтегез, аннан миңа анализ белән килегез. Үттем инде. Ну нәрсә диделәр? Кыз бала табасың диделәр. Ой, ой, ой. Ничек кыз бала? Ой. Димәк, син буаз? То есть ни? Авырлы? Әйе шул, доктор. Менә 11 ай китте инде. Нишләп һаман чыкмый микән ул, ә? 11 ай? Мин карап торам сезгә, болай бик крупный хатын сез. Филгә ошап торасыз. Ә филләр 24 ай йөртә. Бәлки шулайдыр әле, өметегез өзмәгез. Ой, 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 билем, билем авырта. Каян булсын инде филдә бил. Доктор, булышыгыз инде миңа зинһар өчен. Ну монда булышканнар инде. Миңа бит бу атнада срочно табып калырга кирәк иде. Ә нишләп срок? Чөнки икенче атнага егетем армиядән кайта. Армиядан? Әйе. О! Аннары өйләнешәбез диде. Аңладым мин ни өчен чыкмаганын. Нигә? Атасын көтә кайтканын. Эх, юк шул, доктор. Аның үз атасы әле бөтенләй армиягә бармаган да әле. Да? Ой, уф. Ярар, монда килеп бәби тапмаган кеше юк әле. Барыгыз, бар, бар. Ана теге бүлмәгә кереп ятып торыгыз, яме. Барыгыз, бар. Ой, ой, ой. Адәм миңгә барып йөрмәгез әле. Башта тәмәке тартып, пиво эчеп, гулять итеп йөриләр дә, анда 6 кило бала табалар. 12 ай йөриләр. Туя башладым мин бу эштә. Бусы тагын нәрсә моның? Нәрсә булды, Зәгыйф? Гали Галиевич, теге даруны йоткан идем. Ни Тәнемнең ярты ягы буйсынмый башлады. Ни кабасың син ул таблеткаларны, ә? Ашыккан идем. Кыяфәтеңә кара син, нишләп җилферди болар, ә? Кабырга арасыннан җил исә. Гали Галиевич, булышыгыз миңа, Кая бер әле? дару бирегез. Без менә сыерларның 6 кабыргасына күсәк белән сугадырыйк. Дүртенчесенә шулай ук. О, о, Ике. о. Җибәрде! Менә сыерлар да шулай көтүгә чыгып китәләр. О, рәхмәт, Гали Гали. Сездән күп әйбер өйрәнеп була икән. Опыт бар. Гали Галич, сез миңа 19 палатага кереп диагноз куерга кушкан. Әйе, әйе, махсус керттем мин сезне. Диагноз куя белер микән, юк микән дип. Ну? Ну, мин кереп сорадым ул пациенттан, кайсы төшең авырта дип. Әйе. Ул миңа бармак белән төртеп күрсәтә башлады, бу төш авырта ди, бу төш авырта, бу төш авырта, бу төш авырта, бу төш авырта, бу төш авырта. Кайсы төш авырта, нинди диагноз куерга соң аңа? Аның ул тешләре берсе дә авыртмый. Аның бармагы шешкән. Шуңа төрткән җире авырта аның. Бармагы шешкән? Да. Так что иртәгә бармагын кис тә ат. Син бит хирург. Проблема юк, анысы кисәбез дә атабыз. Ат, молодец. Ә, аннары күреп калган идем, сезгә бер әби кергән и. Таякка таянып, менә кәкрәеп, бөкрәеп, җир иснәп кереп китте. Чыкканда туп-туры чыкты. Ниндирәк процедуралар ярдәм итте? Мануальный терапия да? Юк, юк, мануальный терапия дә кирәк булмады анда, бер нәрсә кирәк булмады. Просто әбигә кыска таяк биргәннәр аңа. Зур таяк тоттырган идем, чыкты да китте ул шуның белән. Шуңарда булганмы бөтен чир? Ну, балакаем, 7 ел миндә радикулит дип йөргән. Эй! Шуңа күрә чирлеләрне һәрвакыт игътибар белән карарга кирәк. Аңладыңмы? Аңладым, менә игътибар дигәч, Ибрагимов фамилияле авыруга диагнозда черепная травма головы дип язгансыз. Ну, дөрес бит, нәрсә язырга тиеш идем? Безне өйрәттеләр черепно-мозговая травма головы дип язырга. Утыр әле. Беләсеңме ни өчен мондый диагноз куйдым? Ник? Чөнки Ибрахимовның мозгасы юк иде. Шуңа мозговой травма булмады. Ничек юк, әллә тикшереп карадыгызмы? Юк, аны тикшерәсе юк. Нормальный мие, мозгасы булган кеше хатынының туган көненә сөяркәсен чакырамы? Хатыны моны сизгән дә башына шампан белән раз! Ике борын тишегеннән мие чыгып беткән. Менә шуңа күрә диагноз бик дөрес. Димәк, дөрес булган диагноз. Карале, Зәгыйф, минем әле сиңа үземнең бик зур проблемаңа әйтим әле синең. Син нәрсә монда эшкә урнашмас борын, бөтен чирлеләргә, әби-чәбиләргә телефоннан 14-тә 56 номерга смс-ка җибәрергә куштың. Ник җибәрергә куштың смс-ка? Ә, җибәрсеннәр! Мин бит аларга иртән барысына да күмер, Уголь биреп чыгардым. Ну, при чем тут смс-ка? Менә шул угольне активировать итер өчен смс-ка җибәрергә кирәк. Ник ул уголь активированный түгелме хәзер? Юк, бу яңа нанотехнологияләр ярдәмендә ясалган германский күмер. Кара малай нәрсәләр җитте. Туктале, смс-ка җибәргәч, димәк, безгә бит акча килергә тиеш. Ну, бераз тамып тора инде Гали Галич. Ат молодец. Менә шундый алдынгы технологияләр белән эшләй, әме киләчәктә. Өйрәнәбез. Ә минем хәзер сиңа кечкенә генә бер үтенеч бар. Ә, операция! Яшь коллега буларак. Операция! Юк, юк, аңа иртәрәк булыр әле, Зәгыйф. Менә монда бер ханым килгән, бала таба алмый интегә. Бар әле, булыш әле шуңа, бала таптыр әле. Ә, бала таптыр. Да, менә беренче сиңа. Бала таптыр. Да, бар, бар. Ә, о, о. Туктале, ашыкма син. Ә син күрмәгән килеш җыгылдың. Күрсәң нишләрсең икән, балакаем? Гали, Гали, А? мин бала таптыртаммыни? Ну, син бит врач. Бер үземме? Аңа кеше кирәк түгел. Тем более бу особый случай. Нинди особый случай? Аның инде 11 ай йөри бала күтәреп. Ул теория буенча 9 ай йөрергә тиеш. Ну, тиеш тә монда особый случай дим бит. Так что анда җайлы. Әйдә чык диген, үзе чыга ул. Алай гына булгач, хәзер ярдәм итәм. Әйдә чык. Да, кем чыгар икән моннан? Гали, Гали, шул бит шәрә. Ерактан шундый солидный күренәсең. Нихәл, вәссәлам аптекасының хуҗасы. Исемен алыштыр инде, слушай. Николай. Ничектер күз алдына килә, синең аптектан дару алып чыккан кешегә вәссәлам теге дөньяга озаткан кебек була. Соң, Гали Галиш, минекеләр аптекада вәссәлам инде. Синекеләр больницада вәссәлам. Эй, мин әйтәм, бер грамм үзгәрмисез инде. Һаман да шулай табак битле, кабак башлы сез гомер буе. Хәзер дә хәтердә бит, ветеринария институтын бетереп, Колхозда бер ел ветврач булып эшләп, өч скотомогильникны да үлгән сыерлар белән шыплап тутыргач, сине бит колхоз үзе кыр капкасына хәтле куды бит. Карале, пчеловод. Син вообще молчи. Тараканнан корт аермаган нәрсә бар, медицинада эшләп йөрисең, ә? Мин әйтәм, монда да хәйран клиентларымны күреп кайттым. Зыяратта. Карале, күп сөйләшә башладың. Әйе. Акча алып килдеңме? Әйе, Гали Галич, как обычно. Уртак бит инде. Кесәгә сал давай. Ага. Монда сыймаса, кая салабыз? Борчылма, анысы өчен. Икенче отделениесе бар аның. Вот банк бу. Безгә хәзер шундый форма бирәләр. Нәрсә? Видеокамералар тыкмадыңмы? Юк инде. Икәү гомер буе бергә урлыйбыз бит. Дурак что ли, син нәрсә? Хәзер ышанып булмый, шушы вак-төяк акча алган өчен дә төрмәгә утыртырга куркыталар. Ә менә чит ил врачларына миллионлап җибәрәбез, берсен дә утыртмыйлар. А, Гали Галич, чит илдә лечить итеп кайткан кеше хотя бы 7-8 ел яши шул әле. Ну, анысы да бар инде. Әйе. Беттеме Юк, синең? юк, юк, монысы сезгә түгел, Гали Галич, монысы повар Марья Ивановнага. Минем бит аптека кырыенда хәзер столовый төзеп куйдылар. Менә шунда повар Марья Ивановна белән договоренность безнең. Мин тегеңә эш җибәрә торган пургин дигән 3-4 пачка даруны кертеп бирәм. Теге пешкән ризыкларга кушып җибәрә тегене Гали Галич. Кергән клиент ике генә каба да яңа тәдән эшен тотып аптекага җибәрә. Акча эшләү өчен нәрсәләр генә кыланмыйсың, а? Әйе, ну, кыланмыйсың да. Гали Галич, менә мин әйтәм, больницада авыруларга бушка бирәсе даруны сезнең рецепт белән яңа тәдән минем аптека аркылы бешеный бәягә шул ук авыруларга сатып ятабыз. Бик кычкырып сөйләмә инде. Ник? Соң бүтәнчә акча эшли алмыйбыз бит синең белән. Менә бүтәнчә, бүтәнчә, Гали Галиевич, менә бу рецептларыңны аякларың белән язасың мәллә җан кисәгеме? Аңлыйм мин сине надан кеше икәнеңне. Менә. Нәрсә булган? Менә монда диагноз урынына нәрсә яздың? Ш, Б. Нинди чир бу? Белмисеңмени? Юк. Шайтан белсен дигән чир. Һәр чирләрнең исемен әйтеп бетерерлекмени? Шыбы, шыбы. Ә мин аны шалкан бәясенә генә җибәр дип аңладым. Булган иде әзрәк. Халыкка файдасы булыр. Мин әйтәм, гомер буе аппендицит дип бавыр кистең инде халыкның. Менә мин һәрвакытта да әйтәм, врачлар алар гомердә бер генә ялгышалар. Ни өчендер көн саен. Барсы да түгел инде, барсы да түгел. Син алай дип утырма. Бәрәкалла. Гали Галич, өске этажда атлар чаба мәллә анда? Юк. Травматология әбиткә чаба. Әле столовая эшләсә ничек чапмаслар иеме? Пока тренироваться итәләр гипс белән. Ә, иш чыккандыр инде. Ага, кара әле. Ау, Давай. әзер монда ниләр? Монда, значит, сиңа Ага. күчтәнәч коньяклар, име? Ага. Тегендә холодильниктан даруларны кереп ал. Ярар, ярар. Давай бу айда сатып бетерергә кирәк. Печенье алма инде, бала чага түгел бит син. Ярар, Гали Галич, давай, пока. Әйбәт кенә, иртәгә кадәр. Әзерәк кереп коньяк җибәреп чыгыйм әле мин. Ха. Тегеләр. Морг бит теге якта, кая барасыз сез? Ха, поворачивай, давай, поворачивай. Эй, әле бит мин исән. Но без бит әле барып җитмәдек. Нигә борылыгыз операционныйга? Ну-ка, ну-ка, борыл әле. Сез нәрсә, тере кешене моргка барасыз, ә? Ну, морг якынрак бит. Без менә сыерларның исән микәнен сугып карыйдыр идек. Исән, доктор. Срочно операциягә. Шулай диделәр дә сезгә? Фамилиягез? Саттаров. А, җегетләр, кире алып китегез. Операциягә дигән акчасы күчмәгән. Әйдә, давай. А ну-ка куйыгыз. Ничек күчмәгән? Доктор, лично операциягә кергәндә үзем яртысын күчереп киттем. Да, яртысы күчкән. Тогда болай итәсез, значит, операцияне алып керәсез, ярасыз, шул килеш ятсын акчасы күчкәнче. Алай булмый, шеф. Анда операционныйда Миңнуллин ята, ярты колак кисек. Тоже акчасы килмәгән. Менә күрәсезме? Доктор, Безгә обязательно акча күчәргә тиеш. доктор, хәзер эшемә шалтырата. Мине эшемдә бик нык хөрмәтлиләр. Наличка белән калган яртысын китереп бирәчәкләр. Борчылмагыз, ну. Мине бер сорау борчый. Нинди сорау? Куркам. Операцияне миңа кем ясаячак? А, курыкмагыз. Әйе. Сезгә операцияне, значит, Мәскәүдә укыган, 25 ел стажы булган профессор член Академии медицинских наук, яхшы, шәп, стажлы хирургым юк. Ә, кем, кем бар? Менә яңа гына укып кайткан, интернатурага килгән җегетебез Зәгыйфь Курамшин. Прошу любить и жаловать. Мин, мин, мин операция ясыймыни? Котлыйм, Рәхмәт, беренче операция Гали Галич, рәхмәт! Шундый матур пациент! Минем беренче операция уңышлы үтәчәк. Сез мине истә калдырачаксыз. Димәк, мин операция ясыйм. Нәрсә? Сау булыгыз. Нәрсәләр кирәк булачак? Хотя алай дисәң, ул инде җиде күсек операция ясады, да. Аның бишесе исән калды. Да, но инвалид. Ну, инвалид. Карагыз, бар, бар. План үтәргә кирәк. Бар, стерилизация, спирт белән жуынып чыгыгыз. Мин сезгә операция ясыйм. Йөрәк әзрәк. Так что... Доктор, А? ә, бәлки, үзегез ясарсыз, ә? Карагыз әле, мин сезгә операция ясасам, сезгә бөтенләй хана. Ник? Чөнки мин хирург түгел бит. Ну, бу синең яшь хирургың миндә өйрәнергә тиеш түгел бит. Ул яшь хирурглар кайда өйрәнергә тиеш? Сезгә ясамаска тиеш, сездә өйрәнмәскә тиеш, тегегә өйрәнергә тиеш түгел, моның белән өйрәнергә тиеш түгел. Кайчан өйрәнсен хирург? Шуңа күрә җүнле хирург калмады да минем. Һа? Так что, юк белән башны бутамагыз, менә монда бер кечкенә генә формальность. Менә бу Нинди формальность? кәгазьгә кул куегыз мәгез, укып та тормагыз, и кереп китәсез Мин операциягә. эшемдә һәр документка укып кул куям. Ну, укыгыз, укы, нәрсә үзгәрә аннан, укыгыз. Алай былай. Операция вакытында тегендей-мондый хәл була калса, табибларга дәгъвам юк. Тәнемдәге бөтен әгъзаларымның кирәге чыкса, главврачка бушка бирергә әзер. Мин үз акылымда ризалашып кул куям. Бу нәрсә бу? Менә без тез күмәчләр алабыз. Менә мондагы сөякләр әйбәт бара, үлгән кеше генә эшләгән инде ул. Юк, мин сез дип әйтмим. Шуңа язылган кәгазь ул, кул куегыз. Куймыйча булмый. Булмый, бүтән чаптыра алмыйм мин сезне. Булдымы? Борчылмагыз. Безнең больницадан да терелеп чыккан кешеләр бар. Нинди ямьсез больница бу? Кайлардан килеп эләктем? Әзерләнегез. Гафу итегез. Акча сораучы микән, акча бирүче микән? Юк, сырт кимерүче собака, малай. Алло. Улым, нәрсә булды? Институттан куалар? Приказ язалар? Нәрсә экзаменны бирә алмадыңмыни? Дуңгыз баласы! Сиңа күп акча тоттым мин, а? Бер генә экзамен калган бит инде. А? Кем әле сезнең анда? Ректор кем, а? А, Зәбир Зәбирич. Бар, телефоны бар минем, по-моему, карармын, яме? Давай, шунда гына торып перезвоню. Так, Зәбир Зәбирович. Алло. Әйе, Ага, Зәбир Зәбирович. әйе, тыңлыйм. Исәнмесез? Исән әле пока. Гафу итегез, бу Абхадуллин Русланның әтисе, Гали Галиш. Ә, беләм, мин ул Миңгерәү малайны беләм. Малайны институттан куасыз икән, приказ әзерлисез, ни? Укымай, укымый бит, укымый. Укымаган шул менә, ни? Сөйләшергә, сөйләшә аласызмы? Юк, мин сөйләшә алмыйм. Ә ник? Мин ниндидер бер больниста, ихар ниндидер бер придурок хирург операция ясыйм ди. Сөйләшә алмыйм, гафу итегез. Карагыз әле. Гафу итегез, ни? Сез больнистамыни? Больниста. Соң, Зәбир Зәбирич, мин бит главврач, миңа килергә. Мин сезне яхшылап карап җибәрер Сез идем. главврач. Да. Давай болай итәбез. Сез, наверное, дүртенче больнистадыр хәзер. Әйе. Мин хәзер скорыйны җибәрәм, сезне миңа алып киләләр. Фамилиягез кем әле сезнең? Саттаров. Зәбир Зәбирич. Зәбир Зәбирич. Гафу итегез. Ну, була, Ну, недоразумение. Сезнең нинди проблема? Грыжа диделәр. Срочно операция диделәр. Грыжа кайда? Култык астында диделәр. Ка култык астында грыжа? Кем куйды сезгә мондый диагноз? Сезнең терапевт. Кыскартып атам мин болай булгач. Бу яктадыр бит. Әйе, шул якта. Кая? Зәбир Зәбир. Анда просто чуан чыккан. Чуан. Хәзер болай итәбез. Нишлибез? Бер дә борчылмагыз. Әйе. Хәзер зеленка алып чыгып повязка куябыз да. Мин сезгә бер ай больничный бирәм. Рәхмәт. Коньяк төяп җибәрәм. Рәхмәт. Ә сез минем малайны кире урнаштырам. Урнаштырам. Рәхмәт сезгә. Бик аңлы кеше булдыгыз сез. Рәхмәт. Көтегез, хәзер керәм. Нинди матур больница бар. Пациент әзерме? Гафу итегез. Миңа главврач әйтте, операция кирәк түгел, диде. Ничек кирәк түгел? Шулай. Ано, җыел әле. Ирме син әллә чирме? Хәзер без сиңа операция ясыйбыз. Җыкла давай. Гафу итегез. Мин сездән куркам. Сез исерек. Кем исерек? Минме? Син әле хирургны күрмәдең. Хирург операциягә. Гали Галич! Главврачны чакырыгыз, ярдәм итегез! Гали Галич, кая? Гали Галич! Ассистент, А? пациент әзерме? Әзер. Иптәш Саттаров, селкенмәгез, а то шов будет неровный. А мин сезне заштопаю, будете как новенький. Так, беренче операциягә кая? Вот. Кем утны сүндерде, а? Я не могу работать в таких условиях. Эй, кил әле монда. Ник? Тот менә. Нәрсәгә? Алып киттек. Кайда? Моргка. Нишләтергә? Айнытырга. А, Господа, мы его теряем. О, менә бит тапочки ясасаган. Зәбир Зәбириш! Зәбир Зәбириш! Ах, собака малайлар алып та киткәннәр. Операция ясамасыннар тагы. Әйдә! Киттек, кызым! Бу врачларны көтеп торсаң монда, гомердә дә бала тапмаска мөмкин. Әйдә, әй, аны. Үзе чыккан. Димәк, гинекологны кыскартабыз. Ах, йөрәкне эләктерде. Ярдәм итегез. Кая минем дарулар? Дарулар кая? Собака акчалар. Ярдәм итегез. Егетләр! Врачлар! Врачлар, ярдәм итегез! Монда юньле врачы да калмады бит. Шеф кабул агам. Хәзер будет Ярдәм итегез! хорошо. Шеф, хәзер без сиңа операция ясыйбыз. Миңа операция кирәк түгел. Интенсивный терапия кирәк, бер врач кирәк. Таба ярдәм итегез! Гали Галич, А? иптәш Саттаровка бер почка кирәк. Әйдәгез, пожертвуйте. Нинди почка? Әйдә, әйдә. Кешеләр! Ярдәм итегез! Ярдәм итегез! Кырма, шеф. Бүлнис врачлары, мунча таш артистлары.